Сүземне башлаганчы, әгәр дә мөмкин булса, рөхсәт итсәгез, менә татар музыкасы антологиясе турында берничә сүз әйтәсем килә. Чөнки бик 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 югары күтәреп, чамасыз югары күтәреп мактаналар бу мәсьәләдә. Чөнки анда кергән татар композиторларының әсәрләре bundan бик күптәннән инде Натан Рахлин, Мансур, Фуат Мансуров кебек бөтен дөньяга билгеле дирижерлар тарафыннан һәм безнең оркестр башкаруында Мәскәүдән килгән менә дигән югары класслы звукорежиссерлар тарафыннан язылган иде. Әмма ләкин аларның берсе дә татар музыкасын бөтен дөньяга танытабыз дигән лозунгы астында эшләмәделәр. Алар намуслы музыкантлар булачак булып татар музыкасына хезмәт итеп, менә мин шәхсән шаккатам, әле менә татар музыкасын дөньяга күрсәтәбез дигәченнән дә Норвегиядән дә, Голландиядән дә, тегеннән дә, моннан да бер генә рәхмәт хаты да алганнары юк бугай әле. Менә Монасыпов малай китеп өлгерде. Шуңа сорау бирмәкче идем. Хәерле булсын. Мин аларны һич тәнкыйтьләмим. Артистны һич тәнкыйтьләмим, дирижерын һич тәнкыйтьләмим. Аллам сакласын, ул минем вазифага керми. Әмма ләкин менә шушындый төгәлсезлек нишләптер дөньяда бар. Тукай премиясенә радио кешесе буларак түгел, җырчы буларак тәкъдим ителдем бит инде. Бу мәсьәләгә килгәндә, дуслар, дөрес, күп җырларга насыйп булды. Әлеге дә баягы мин барыбер шул үзебезнең җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә, мөмкинлек бирделәр җырларга. Опера театры җитәкчеләренә, анда эшләүче зур җырчыларыбызга һаман да белгән, белгәнемне укып, дога кылам. Чөнки аларга ияреп бик күп йөрдем, бик зур сәхнәләрдә җырларга насыйп булды. Бу Уфаның бөтен зур залларында менә Фән исән-сау ул ишеткән булды, күргәне булды. Опера театры сәхнәсе дисеңме, Нефтяниклар сарае дисеңме, Мәдәният сарае дисеңме, я булмаса башка ниләрме, Химиклар йорты дисезме, бөтенесендә дә, Аллага шөкер, бик зур аудиторияләр алдында зур җырчыларыбыз белән беррәттән чыгышлар ясарга насыйп булды. Хәтта мине Әлфия Афзалова һәм Илһам Шакиров үзләренең төркемнәренә кушып, Урта Азияләрне әйләндереп кайтарганнар иде. Мин уйлыйм, аларның йөзенә кызыл кызыллык китермәдем дип, чөнки аның Әлфиясе дә карт тыңлап кына торадыр, я берәр төрле хилафлык булырмы, Ильясов тарафыннан Илһам да тыңлап алган иде, аннан болар икесе тыңлаудан туктадылар, чөнки ышанычларын акладым бугай мин аларның, шушында йөргән вакытта инде. Вот, аннары җырлау мәсьәләсенә килгәндә, тик торганда, тик тормал җырламый, җырлый башламадым инде, әлбәттә. Безнең гаиләдә әткәй безнең бик шәп гармунчы иде, бик шәп җырлыйдыр иде. Әгәр дә тормыш бик ул вакытларда, сугыштан соңгы елларда бик авыр булганлыктан, гаиләсен карарга, аны тукландырырга, киендерергә, аңладым мин сезне. Шуннан әткәйдән, әнкәйдән күчкәндер дип кенә мактанасым килә.